Жаннан бүленгән халәт моң, җаннарга җитәр өчен, җырга кигә үрелеп, галәмгә китәр өчен, җаныңны тыңлап кара да, муллан әле, эй кешем, дөнья фаный, моңлы мизгел, мәңгелекнең бер төше. Бу шигыремне бүген халкыбызның мәшһүр җырчысы, милли җырчысы, моңлы җырчысы Әлфия Абзалованы мәңгелеккә озаткан көнне сөйләргә булдым. Әлфия апа милли җырларыбызны башкарып, милләт кызы, халык кызы булды. Ул үзе мәңгелеккә күчсә дә, җаны мәңгелеккә күчсә дә, аның җырлары безнең белән калды һәм һичшиксез ул безнең милли әдәбиятыбызны, мәдәниятыбызны, сәнгатебезне дә мәңгелеккә алып баруда безгә ярдәм итәчәк. Җаннары җмахта булсын Әлфия апа.